Менә шундый яңгырлы да, кояшлы да, чәчәкле яз айлары килеп, 9 май якынлашкан көннәрдә минем күңелдә ирексездән мәктәп елларында өйрәнгән шигырьләр искә төшә. Аларның беренчесе ул фронтовик шагыйрь, татар әдәбияты классигы Мустафа ага Ногманның «Каеннар шаулы» шигыре. Ал нурларга төренеп кояш байый, үткән юллар килә хәтергә, шул елларның хатирәсен саклап, ынтылмаслар гомер-гомергә. Югалтулар алып килде сугыш. Күпме дуслар кайтмый калдылар. Шул дусларның йокыларын саклап, ак каеннар моңсу шаулыйлар. Шагыйрь Роберт Әхмәтҗановның солдатлар җырын тыңлаганда, бер генә кешенең күңеле дә битараф калмыйдыр. Ул күңелләрне тутыра, күзләргә яшьләр җыела. Тыңлап кына карагыз әле. Озатып вокзаллар каршында, маңгайдан үптеләр аналар, тузанлы юллардан үттеләр, дөньяны күрмәгән балалар. Балалар кирделәр утларга, балалар сүз бирде тупларга, күпләре төренеп шимелгә, алдылар еракта йокларга. Безнең Ульяновск өлкәсеннән дә үзләгән, меңләгән милләттәшләребез илебез азатлыгын яклап сугыш кырына киттеләр. Кызганычка каршы, шул китүчеләрнең байтагы туган якларына кире әйләнеп кайтмады. Урыннары җмакта булсын. Сугышта катнашып, ил азатлыгы өчен көрәшкән 10 кешебез Советлар Союзы герое исеменә лаек булдылар. 3 ветераныбыз Дан орденының тулы кавалеры дигән мактаулы исемне йөрттеләр. Кадерле дуслар, хөрмәтле ветераннар, тыл ветераннары, сугыш чоры балалары, biz бүген Ульяновск өлкәсендә яшәүче 150 мең татар исеменнән бөтен дөньяга сибелеп яшәүче ветераннарны, татарларыбызны, кан кардәшләребезне җиңү бәйрәме белән котлыйбыз. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер һәм тыныч тормыш телибез. Безгә биргән шушы тыныч көннәр өчен сезгә чын күңелдән башыбызны иеп рәхмәт әйтәбез. Бәйрәмегез котлы булсын, ветераннар.